Файдалы құрылма. Башқұрт дәүләт аграр университеті аспиранты батылда бір несе ішті бір юлы үтей ала тұрған культиватор ойлап тапқан. Тимир құрылма топрақты ішкәртірге шул вақытта ашлама хиберге ярдам ите. Культиватор авторы оның мөмкинлектерін Кушнаренко районында һынап қараған. Артабан хәбәрсебез Флорида Ким язмаһында. 26 яшьлек Раушан Аменевтің күптәнге хыялы тормышка ашкан. Туган ере Кушнаренко районында ул үзе корган культиватор менән тупракты эшкәртә. Улай гына түгел, корылма орлыктарда ултыртыр өчен рәттәрдә булып ашлама һибеп сыга. Үзегез күреп торасыз, культиватор үткән җирдә туфрак дымлы, ташлар юк. Бу культиватор бер үткәндә җирдән берничә эш эшләй. Разрыхление полосалар и вносит удобрение. Яшь галим әйтүенсә, заманса корылма кеше көсе һәм трактор ягулыгында экономиялап, аграрийларның эшен еңелләштерә. Проекттың уңышлы башлануына иркен майданда үскән кукуруз басуы исбатлай. 5 гектар җир бу культиватор белән эшкәртелгән и чәчелгән. Һәләтле егеттің ижад емеше игътибарһыз калмай. Культиватор мөмкинлектерін һынау өчен Раушан Аменевка районда ер бүленә. Елкы тоткан фермер кукуруза ултыртырга заказ бирә. Был культиваторда йыер өчен яшь белгескә 3 ай самаһы вакыт талап ителә. Аграрий тимерләрне хатып алып, детальләрне үзе кора. Бөтә эшләрне башкарыр өчен 500 мең сум акча китә. Сит илдә дә бундай корылмалар бар, әмма уларның хакы 5 миллион сумдан ашу. Корылма фәһемле икәнен күреп, аспирантка Дүртөйле районы һәм Силәбе өлкәһе аграрийлары бәйләнешкә сыга. Улар үзләре ошондай ук культиватор яһарга өйрәнергә теләй. Авыл хуҗалыгын үз иткән егеттең бөтә башлангычларын якындары хуплап кабул итә. Беренче көннән ул шатландыра, шундый эшләр эшли, тырыша. Килеп бердем, һәрбер көнне килеп, карап, помогать итеп, советлар берип. Белгестәр был культиватор Рәсәйдә бердән-бер экземплярда дип баһалай. Әбиялил һәм Мәләвез районы аграрийлары охшаш культиватор менән эш итә, әмма ул корылма сит илдән хатып алынган. Без эшләгән культиватор әле Россиядә бердән-бер. Ул үзенчәлекләре барының, ул чит ил культиваторларында аерылып тора. Аның үзенчәлекләрен біз патентлаштырдык, уже ике патент алдык. Yani bu yılda indi менә эшләп Кушнаренко районында басуларны эшкәртеп чәчеп карадык. Раушан Аменев яңы баш күтәргән кукуруз сентябрьдә мул уңыш бирер дип ышана. Аспирант тимер корылма гыйльми асыш буларак өметләрдә аклаһа, культиватор тиздән башкорт бренды булып танылыр дип хыял итә. Флорида Ким, Булат Садырыев, Виктор Гамаюров. Яңалыктар, Кушнаренко районы.